Иртән мин һәрвакыт уянам. буш вакытым булганда мин Җыр язам. концертка кадәр һәм концерттан соң мәсәлән әйме, син нәрсә эшлисең? Концертка кадәр концертка әзерләнәм. Концерттан соң Концерттан соң мин утырып торырга яратам, бер ярты сәгать, бер сәгать. Унутылып, ял итеп. Просто утырып Немат киенмичә. итмәсеннәр. Иң яратып ашый торган ризыгым. Манты мин яратам. Кушылып җырлый торган җырчым. Тыңлап утырганда инде. Менә кем кайсы җырчының иҗатын аеруча яратып, аның җырларына кушылып җырлыйсың? Сават Фаткетдинов һәм Лепс. Икесе бергә булганда бөтенләй инде. Икесе бергә дуэт яздырсалар, миннән дә бәхетлерәк кеше булмас иде. Кечкенә чакта мин бик Бәләкәй идем. шәбәт. Хәзер үзеңне 3 сүз белән тасвирла. Нинди син? 3 сүз. Мин бик беренчесе мин йомшак кеше үзем, шуның өчен яратмыйм үземне. Кайбер дә әйтми калырга магы, йомшак кешемен. Но юаш түгел. Нык юаш та түгел. Башкортлык азрак бар. Кире дидең үзеңне. Кире кеше, кире шул. Тоже жалею инде. Бер яхшы качеством юк шикелле минем. Тагын берсен әйтәме? Честный дип әйтик. Берәр булсын инде. Шындырысын сөйлим дигән. Алдап булса да честный дип әйтик. Кәефем булмаганда мин Нык противный кеше мен. Ялга килмәскә.